Авылда яңа бина төзелү килер көнне ышанычлы итә. Кечкенә авылларда бигрәк тә 56 хуҗалыклы урта ныртыда тиз көннәрдә клуб ачылачак. Мәдәни учак җылысын сагынган авылдашлар бу вакыйганы зарыгып көтә. Хәзергә биредә газ кушу кебек җаваплы эшләр калып бара. Тулырак без әзерләгән хәбәрдә. Лилия Габдрахманова һәр иртәдә эш урынына килеп бер күзәтү ясап китә. Яңа бина аның яңа хезмәт вазифасы. Урта нырты мәдәният йортына мөдир итеп август аенда билгеләнә. Бинаны ул төзелеш вакытында кабул итеп ала. Хәзергәчә биредә барган эш белән контрольлек итә. Тантаналы ачылышка күп калмады дип куана. Гаҗәеп куанычлы вакыйга инде. Безнең урта нырты клубының тарихы 34 еллык тарихы бар. Урта нырты мәдәният учагы яңа бинага күчәйне менә бүгенгесе көннән дип әйтсәк тә була, озакламый файдалануга тапшырылачак. Әлеге бина игелекле хезмәт итсен, авыл халкы сәнгатькә тартылсын, мәдәни учагыбызның эше гөрләп барсын дип җитәкчеләребезгә, төзүчеләребезгә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Җирлек башлыгы да авылда яңа бина төзелүне олуг вакыйга ди. Бүген аларның карамагындагы 3 авылда мәдәният учагы эшләп килә. Халык культура чараларында актив катнаша. Авылдашларның мондый кызыксынулары булганда, аларны кайгырту шатлык кына. Безнең урта нырт авылына клуб кирәк иде. Безнең бу авылда 80 елда 1980 елда төзелгән авыл клубы эшләп киләдер. Инде халык менә шу мәдәният учагына дип әйтик, бик теләп бирүчеләр бар. Авылыбызда инде үзешчән сәнгатьтә теләп катнашучыларыбыз шактый. Алар инде безнең җирлектә генә түгел, район күләмендә дә әйтик төрле мәдәни чараларда катнашып чыгышлар ясыйлар. Төзелеш эшләренә старт агымдагы елның февраль аенда бирелә. Иске бина сүтелеп, урынына яңа нигез корыла. ПМК мелиорация оешмасы санаулы айлар эчендә клубны шушы халәтенә җиткерә. 90 квадрат метрны кулашлаган объектта соңгы штрих эшләр калып килә. 45-50 урынга исәпләнгән тамаша залында урындыклар гына куясы калган. Ә сәхнә инде әзер, буялган, лакланган өстлекне тапталудан саклап, хәзергә каплап куйганнар. Пәрдәләргә заказ бирелгән. Санузел, котельный бүлмәләрендә дә эшләр тамам. Яңа стандартлар буенча мөмкинлекләре шиклеләр өчен дә аерым бәдрәф бүлмәсе ясалган. Сулары килә. Калган эшләр электр һәм газ кушу белән бәйле. Бу хезмәтләргә тиешле документлар әзерләнгән. Тиз көннәрдә утлы булырбыз һәм җылыга да тиенербез диләр төзүчеләрдә. Алар үз эшләрен ноябрь ахырына төгәлләргә җыеналар. Без авылдашлар мәдәни учак төзелешен күзәтеп, аның тиздән ачылуын көтеп яшибез ди Хәмит Бекбаев. Яшьлегендә үзе дә читтә гомер итеп төзелештә хезмәт куйган. Лаеклы ялга чыккач, туган нигезенә кайтып яши башлаган. Клубка күрше генә торалар. Мондый клуб күргән юк әле минем. Шәһәрдә дә мондый клуб юк. Монысы бик матур, бик әйбәт. Йөрәчәксезме клубка? Обязательно йөрри. Без мондый клубка инде мин генә түгел, бөтен авыл халкы да йөрер дип уйлыйм мин. Мин нәрсә телим, менә бильярд булса бик әйбәт булыр иде менә бу клубка. Сабага да чыгып йөрим концертларга. Театр булса да бик әйбәт, спектакльләр куйсалар бик әйбәт булыр иде. Урта ныртыда бүгенге көндә 158 кеше гомер итә. Күпчелеге өлкәннәр, яшьләр, студентлары да бар. Авылның киләчәге өметле. Бер куаныч өстенә икенчесе өстәлергә тора. Клубка каршы мәйданда тагын бер төзелешкә эш башланган. Авыл халкы бердәм тырышып иман йорты, мәчетләренә нигез салып куйганнар. Аны кышкы салкыннардан саклап, өстенә салам түшәгәннәр. Иртә язда диварын күтәрергә әзерләнәләр.